Кишке 9-й арты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеше. Хәзер болашақ темалар хақында қысқаша. Татарстанға ниһайәт 5G интернет килде. Без вот такой инфраструктуры это невозможно. Ул қойда һәм ничек эшли башлаячақ, мөмкинлекләрен Нияз Рахман ачыклады. Мәчет төзелешенә акча җыю турында игланны кише элгәннәр, ә бүген төнле аны йыртып ташлаганнар. Пышак белән кереп, бөтен җирен турап, кайтып, шундый нәрсә хулиганство нашарлык ясаганнар инде. Изге төзелеш кемгә комачаулаган? Фәризә Мәҗитова репортажында. Шәһәр яны яллагерләре балаларны каршы алырга әзерме? Руслан Судина белеште. Әлмәттәге кара акыш балык кармагын йоткан. Снимок ясадык, тиз генә иттереп. Снимок та күрдек, крючокны. Кышны көннәр коткарып калган һәм аның тормышына куркыныч янамыймы? Айгүл Бәдретдинова репортажында. Татарстанға заманша 5G интернет килде. Юғары тиздіктегі интернет маңа қадар хиялларда болған мүмкінліклеріні оша. Маның Иннополиста түпленуі ұшырақлығына түгіл. Чүнкі бұ Россияның ең еш һәм инновациялы шәһәрі. Бүгін яңа интернетіні Рустам Миннеханов виртуаль футбол ойнап сынады. Ол нендей тәсірлер қалдыра һәм біздің үйлерге қойшан келер? Бұл хақта Иннополис шәһәрінен Нияз Рахман. Виртуаль күзлек киген президент футбол қырына шыға үшін тупыл, интернет аша тұтып алырға тиеш. Оңа мағлумат 5G системасы аша реал уақытта тапшырыла. Бұл яқындағы келешек технологиясы. И все, что мы сегодня говорим о цифровой жизни, цифровизации, без вот такой инфраструктуры это невозможно. Яңа буын интернет мөмкинлекләре моның белән генә чикләмәй, тизлеге хәтта секундына 800 мегабитка җитәргә мөмкин. Чагыштыру өчен бүген куллана торган интернетка караганда ул 4-5 тапкырга тизрәк дигән сүз. Мәгълүмат алмашу цифрлы икътисад кайык баскан чорда бу аеруча мөһим дип белгечләр. Мы совершенно осознанно развернули эту пилотную зону здесь. Без барсында ойлап, әлеге тәҗрибә проектын монда җәйдергә булдык, чөнки бирдә бик күп компаниялар эшли һәм алар яңа продукт булдыра. Бу бизнес һәм дәүләттә кызыксыну уята, монда без яңа партнерлар табарбыз дип уйлыйбыз. Бүгенге стартаплар иртәгә аларның илнең цифрлы киләчәге. Иң заманча технологияләрне монда Кытай компаниясе ясаячак. Russia is a great country and a Kazan. Россия бүйек ел, ә Қазан иң алға кеткен шәһәрләрнең берсе, шуңа күрә безнең партнерлар болып, бер дә очраклы түгел. Соңғы 10 елда барлыққа килгән элемтә чаралары тормышны ничек алға җибәрүен күрсәтте, ә 5G гамәлгә кергәч, тагын да алға китеш булачак. 5G интернет хәтта видеоматериалны 4K форматында трансляциялау мөмкинлеге бирә, ә бу сыйфатны арттырачак. Иннополис шәһәрендә 5G интернет әлегә бары тек технопарк белән университет арасында гына эшләячәк. Шунысында әйтергә кирәк, Сколководан кала бу Россиядә шушындай икенче сынау узучы зона гомумланганда коммерцияле 5G интернет Россиядә 2020 елда гына гамәлгә керәчәк. Иннополис шәһәреннән Нияз Рахман, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Жәйге йола лагерларына быйыл металл детекторы аша тикшереп кертәчәкләр. Видеокамераларда тәүлек буе күзәтеп торачак. Ондагы куркынычсызлык чаралары турында бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә сөйләштеләр. Башлада 29 мең бала ял итәчәк. Моның өчен республика бюджетыннан 208 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Тулырак Руслан Хуснутдинов. Мы полностью капитально ремонтируем спальный корпус, а вот эти уже корпуса, конечно же, 60-х годов постройки будут реконструироваться в последующем. 1962 елда түзелгән ял итү лагерьларындагы йортларда мөгаен балаларның әти әниләре үзләре дә яшәгәндер. Мисал өчен, Гагарин лагерындагы диварларда Песи Леопольд рәсеме, совет чыры рухы хәзер дә саклана. Янәшәдә генә яңа корпус төзиләр, әмма ул әллә ни аерылып тормаячак диләр. Мы приняли решение. Яңа корпус искеләреннән бер нәрсәсе белән дә аерылмаячак. Бу балаларны икегә бөлмәсен эшләнле. Аларга хәзерге вариант бик ошый. Алар аңа ияләшкән инде. Шуңа да ел саен бер балалар безгә килә. Гагарин лагерында һәр көн иртән балаларны будильник түгел, нәкъ менә шушы әтәч уятачак. Биредә малай һәм кызларны мөстәкыйллеккә дә өйрәтәчәкләр, чөнки кошкыртларга җим салу нәкъ алар җилкәсендә булачак. Җәйге ял лагерларында быел иминлеккә аеруча зур игътибар бирелә. Моның өчен 5,8 миллион сум акча каралган. 4 лагерда Зареча, Спутник, Гагарин һәм Яңа Юдинада видеокүзәтү системасы инде урнаштырылган. Хәзер чират калганнарында. Камера находится, скажем так. Камералар канун нигезендә иминлекне саклау һәм җәмәгать турында тәртип булсын өчен куела. Балалар яшәгән бүлмәләрдә исә алар булмаячак.
Казань в этом особенно нуждается, потому что... Озаннан читте урнашкан ял лагерларна ремонт керек, чинки олар ярты ғасыр циклендеру көрмеген. Хазіргі уақытта бу эш уңышлы бара. Бұл жайда Қазан жетінде 24 лагер шияшағаларда 15 мін бала сәлеметтігін ұғыташақ әшалыдам дебәқіт. 18 мінге яқын балаға елмайырға тиеш бір профилі сменада елейтті отан аксесіне яқынша 4 мін сумға түшек көп балалық әйлерден болған оқушыларға ташлама қаралған. Руслан Құсындинов, Марат Сәйдгереев, Яңа ғасыр каналы. Күннің башқа көңілсіз еңалықларына Питер әші районында мәшет түзірішіні ақша жиу тұрындағы иғланыны ертіп тошлағаннары бұ Яңа Шиғали ауылында узған түніне болған хәл. Мұнда бір түркен мұсылманнар ярты ил бойы ғибадат ерті түзіту артынан ері. Участыка белгілі документларында тіркелер Яңа түзірішке қошылырға шақырған иғланыны кеше орнаштырғаннары бүгін есе ертен язының кесеклерін табып алалар. Ізгі Рамазан айында маңа кімнің қолы көтерілген Фәруза Мәжитова районға шығып кетті. Строительство мешити, бізім номерлар мында. Мешит түзілішіні оқшылата ердем тұрындағы иғланнан бүгінгі кесеклергіне қолған. Онсында урман бойынан ізлеп табалар. Кеше қойған баннер фотодағына хазір. Екі яғымдан кесіп, пшақ білен, кусоклары бар енді біра. Сәдеде пшақ білен кіріп, өтін жерін турап, өйтіп, сонды нәрсе хулиганысты. Әлігі баннер мәшет түзілішіне иғанәшілер жәліп ету үшін мұхим бола. Ирактан көрініп тұрсын үшін оны 2 метр биіклікке орнаштыралар. Бәлкі кімдір, ғафитығыз есірік баш білен, мұны кесіп ташлады. Екінші проблем болса, кімдір преднамерені мәшетіне көрәсі келмей. Яңа Шиғали ауылындағы әлігі 16 суты жеріні мұсылманларға районнан мақсус мәшет түзіту үшін бергенлер. Оның тересін әйләндіріп алу үшін бұғаналар да отырғанар мәшетінің проекті да бар енді. Әміне бүгін түнлі ғибадатхана түзіліші үшін оқша жию тұрында білдіруінің не үшін шулай қырғиларша ертіліп ташлануыңына аңламы мүсілманнар. Рамазан ойында изге ішке ауылдашылар ояқ шалмаз дейжерді қолық. Біздің ауыл қалқы болмаз, бәлкі өтіп бар ұшылар үшідір әйті алмайым. Ғажайып қал, сәйір әлігі жерге екінші біреу дағва ету тұрында да ішітілгені болмады. Жерлі хакимият бұл шырақта дин ара қоршылық көрмей. Бізде анды ебір болғаны жоқ. Міне, например, ескі Шығалиде жисовне түзілді, мәчет түзілді, даже оларының бір қадағына тиюші де болмады. Бұлышудан басқа. Мүсілманнар полицияға мүрәжағат еткен, ғариза жазғандар. Орынға шунда оқ участок полициясы қызметкері жіберілі. Жоғалған баннер яқындағы шүкірден іздеп табыла. Қазіргі уақытта құқық бұзушыларына іздеуіш алып барыла. Мұсылманнар қазір екінші баннер қоярға планлаштыра, әмінісі кімнің іші болуын тәртіп соқшылары ашықлаяшақ. Петреш районынан Фәруза Мәжитова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Бүгіннәрді әлметінің шарлауықлы бұғаларында пьесаларға негіз етіп аларлық драматик вақиға келіп шыға. Озған ел көлге жіберілген қора құшларының бірсе жібі білен бірге қорма қынесін ұта. Мұны иқтибарлық кішілер көріп алған. Оннан соң нәрсе болуын Айгүл Бәдірдинова баян етер. Бары қойлары дайыған. Міне олпарын юғалтқан қорақ күш әлі ұзған атнада ғынаулар икеу езейді. Бірсі балық қормағын ютқаншы. Ауызынан көрініп тұрған қормақ бауын мұнда ялайтып ерішілер көріп ала. Видели, подсказали, там позвонили, позвали спасители. Көп күшілер құтқардылар, анда бік көп күшейді түрлі яқтан. Ондай бұлыштылар енді қуып, нәттеге күрейден келіп, мұннан... Күйме білен кіріп тұтып алалар ғам ветеринарға елтәлер. Хайуанар табибы Гүлнұр Сафина 26 еллік іш тәжірибесінде мұндай хәл білен бірінші ұшыраша. Қайыпсіз, ауызынан леска көрінді шығып. Снимкта көрдік күрчопна. Міне, нарсыл біздің врач Вероника Шарабухваны шығарды успешно. Ғадетті оқышыларының рационы шоқты бай. Үләнер, қияқлылар, балық, күл бойында ерген халық оларыны епей біленді сыйлы. Әмәне қызғаныш, ер бойында ешкіна, мұне шүшінді шүп қолдықларында ұшыратырға мүмкін. Оларыны оқыш көз ошып емғанши етарға мүмкін. Нешік қормақны ер бойында қолдырып кетерге бола деп ғажеплене мұны ешіткен қозан балықшылары. Күрдәклеріні, нелеріні, аларыны тимей біз. Өзіңіз бітін әйбірігізін алып кетесіз мүсін? Алып кетем, ака, бір нәрсе қалдырмен бітін нелеріні жиып. Ну, вообще, это, конечно, зависит от воспитания. Ұл кішінің тәрбиесінден тұра. Оққышылар бен шәхәрімізді бізі, шуны оңларға керек. Әлметлілерінің мәрхәмәтлі ғамәлі қазір интернет шілдерінде ере. Операция кешірген оққышын әлі хаман ветеринарлар күзеті. Әлігі алмақсыз тұқланында сыйық ризық ашы айырым вәлерді тұра қәлі яқшы. Шылай давам етсе, енді бұй алларда кері суға жіберілешек. Демек, қорақ құшылар тезден тағын бірге болашақ. Айгүл Бәдірдинова, Данил Филатов, Атғайсин, Бұлар Шефегулин, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қорайсыз, солдағы минутларда.
Фатырларының балконы йона башлаға 8 яшлик Ильна Смирнов юғалып қалмай. Я увидел пожар и закрыл балкон. Кішкене герой білен Ильшат Айыпов аралашып қайтты. Хания Фархис тәлігі жырларды. Легендар жүрші істәлігіне бағышланған бірінші фестиваль жүнгіншілері есімлері Лейсан Сабирова репортажында. Бүгін Еділ бойы Бұлғарында ислам динің рәсми қабыл еткен күн. Шыл оңайдан президент Рүстем Минниханов татарстанлыларға құтлау юллады. Қадірлі отандашылар, ислам динің рәсми қабыл еткен күнні бейрәм ету, әмі бізге көңілі танышылығы жан азығы берсін. Мұсылман цивилизациясында тирән із қалдырған татар халқының язмышын белгілеген әлгі ұлық оқиға болып ұзған заманнан алып диниетті ата-бабаларыбыз көп ғасырлар заманында дәвамында игілікті һәм донлы ғәмәлләр башқара килгән. Үткәндәге зирәк хөкемдарларны һәм дин белгечләрен ислам ғилеменә бәйле бетергесез зур өлеш керткәннәре өчен рәхмәтләр белән искә алабыз, диләр әлеге котлауда. Район үзәкләре өчен Шүпшарны юк итү заводы аминнар җитештерә башлау һәм 100%-лы дәрәҗәдә җиһазларны чистарту эшләнмәсе, шундый яңа технологияләргә нигезләнгән 4 яңа проектны бүген Татарстанның нефтехимия предприятиеләренә тәкъдим иттеләр. Рөстәм Минниханов Татнефтехиминвест холдингның еллык акционерлар утырышын үткәрде, кайсы проектларны хуплаганнарын Вайзар Шаймарданов белә. Почему мы сюда стучимся, а не куда другое место? Бу Санкт-Петербургтагы прикладная химия фәнни үзәге вәкиле Татарстанда аминнар җитештерү өчен яңа технологияны тәкъдим итә. Бүген Россиядә ул аз җитештерелә, шуңа да Татарстанга үз тәкъдимнәре белән килгән. Удобное, наиболее продуманное, организованное место. Татарстан бүген аминнарны җитештерү өчен иң уңайлы урын, нәкъ менә продуктның үз бәясен киметү программасы кабул ителгән. Президент әлеге тәкъдимне өйрәнергә кушты. Санкт-Петербургтан килгән белгечләрнең тагын бер тәкъдиме ул да булса чүпне юк итүгә кагыла. Кичкенә шәһәрләр өчен аеруча район үзәкләре көндәлек қалдықларыны юқ ету үшленмәсін тәқдим етулерім. Әлігі технология әлігі сынала ғына, әмі Татарстан енді шындық үз қызықсынуын білдірді. Әлігі үшленмә пирализ, яғни қалдықларыны яндыру юлы білен шүпіні юқ етуіні көз алды. Министерство хозяйства. Много разговоров про разные. Самое главное, чтобы она энергозатратной не была. Чтобы... Тут энергозатратность, ну и потом что выбрасывает? Если опять хлорфенилы, то да. Абу нефть, газ тормағанда шетел шималын тәпин етушілер білен Россиядағы компаниялар орасында орадашчыларының тәқдимі. Кереклі партнер табу, дұрыс етіп қағаз ішлерін құру, олар құрамағында бүгін 46 шеркет білен шетелер. Основным направлением развития для нас является Азиатско-Тихоокеанский регион и, в частности, Китай. По большей линии, вот Нижнекамск, Оргсинтез, пусть энергетики, пусть пообщаются, как можно их использовать. Но ты должен что-то сделать, ты должен быть лучше, дешевле, интереснее, оперативнее. Мондай проектларның нәтиҗәсе юк түгел. Татарстан Росатом белән композиты без границ сәнәгать кластерын булдыруда катнашачак. Тагын бер проект нефтехимиясында җиһазларны чистарту технологиясе, аны Танекада инде кулланып караган булганнар. 100% не получили очистку. Да? Получили 95%. Заданные параметры не были, договорные параметры не были получены. Давайте спасибо. Будем сотрудничать. С удовольствием. Понятно? Мы для этого сюда приехали. Да, но вы должны там препараты усиливать, чтобы еще лучше работало. Утырышта барлығы 4 проект қаралды. Хәзер аларның һәммәсен өйрәнәчәкләр, бәлки кайберләрен киләчәктә Татарстанның предприятиеләрендә күреп булар. Хәзер республика нефть-газ химия форумын үткәрергә җыена, якынча ул сентябрьдә узарга тиеш. Айзар Шаймарданов, Игорь Романов, яңа ғасыр каналы. Бүгін Фәрид Мөхәммәтшин Мәскәүдә иде. Монда ул направление 2026 бөтен Россия конфедерациясендә катнашты. Җыены бердәм Россия партиясенең югары һәм генераль советлары уртак утырышы форматында барды. Ил президентының май указларын тормышка ашырганда партиянең роле турында сөйләшәләр. Ахырдан резолюция кабул иттеләр. Фәрид Мөхәммәтшин аңа берничә тәкъдим кертте. Шуларны берсе авыл хуҗалыгы буенча. Ул икътисадның бу өлкәсенә яңарыш кирәк дип саный. Моннан тыш ул документта мәдәният, җәмгыятьнең рухи тормышы, күптеллелек һәм милли үсеш мәсьәләләренең булмауына игътибарын юнәлтә.
Тіл үшін бұршылалар, Россияның хүкімет органдарына илінің түрлі түбәклеріндегі милли ұйышмалардан мүрежиғатлар яуа. Оларының саны 40-тан артып кеткен. Милли республикаларда дәулет тілдерін мәжбүри үйретуіне бітіруге қойғыралар. Бүгін бұл мәселені Мәскеуде де көтерділер. Төңірек үстел янына түрлі түбәклерден, өлке һәм крайлардан да жиылдылар. Нинди фикірлер яңғырысын тулырак Гүзәл Әлімова. Ойдолы анайкыл есімі понна чош нюргешкоме. Утморт тілінен тәржіме еткенде, бұл әйдегіз туған тілеріні біргелеп соқлық деген аңлата. Артем Малыев түгерек істел ұтырышында қотнашушыларының бірсі тептема туған тіл оны соқлау һәм үйретуге қоғыла. Ешлер активисті фикірінше Утмуртида қазір, мұның біле мақтана алмайлар. Удмуртида удмурт тілі негізде ауыл мектептерінде һәм удмуртлар көплеп яшаған территорияларда ғана оқытыла. Әңгімеде қатнашушыларының географиясы бик кең. Иван Шамаев Якутиядан мақсус келген эксперт һәм битараф болмаған хезмәттәшләренә ватанында милли тілне ничек өйрәтүләрен сөйлей. Мы в отличие от татар, да? Без Татарстан һәм Башкортстаннан айырмалы буларак иртәрәк бирештек. Дәүләтчелектән иртәрәк баш тарттык. 438863 номерлы күп шаушу кузгаткан закон проекты. Туган телләрне факультатив өйрәтүне күздә тота. Очрашудағылар барсы да ризасыздығын білдіре, дәулет думысына қарау һәм қабыл итуге қаршы Россия иштимағи хәрәкәте ұйыштырға. Шундай тәкъдим яңғырады. Барсында фикере бір, бұл законны тілдерге қаршы кірткен законы қабыл итерге тиіш түгіл біздің Госдума. Мысалы біріншісі, екіншісі бүтін милләтләр жиылышып, бүтін парламентлар жиылышып бұл законға жоқ деп әйтергә тиеш, һәм үзеңнең мәрәҗәгатьләрен Мәскәүгә Госдумага җибәрергә тиеш. Өченчесе, без монда төп безнең мәсьәлә безнең конституцияны яклау һәм безнең төп законны яклап, дәүләт телләренең киләчәген булдыру. Илнең милли оешмалары Россия хөкүмәтенә чыккан 40 тапкырдан да күбрәк. Барсы да Россия халыкларының милли телләренә җиназа чыкмауны таләп итә. Әйтик, Дагыстанда хәл аеруча мөшкел икән. Минимум на 50%. Бездә хәзер туган телләрне өйрәтүгә бирелгән вакыт 50%-ка кимеде. Бүген милли телләр хәрәкәтенә урыннардагы әтиәниләр комитетында җәлеп итәргә кирәк диделәр. 3 сәгатькә сузылган фикер алышудан соң резолюция кабул иттеләр. Тува, Дагыстан, Калмык, Башкортстан, Татарстан һәм башка милли республика вәкилләре Россия хөкүмәтеннән милли телләргә хөрмәт белән карарга һәм аларны өйрәтү системасын юкка чыгармауны таләп итә. Мәскәүдән Гүзәл Әлимова, Динә Газалиева, Александр Ярошов, Виталий Лукьянов, Марат Закиров, Яңавасыр каналы. Ә арада Татарстан футбол буенча дөнья чемпионатына әзерлекне дәвам итә. Кунакларына йөртергә шоферларның да иң осталарын сайлап алдылар. Сәламәтлеге нык, биографиясе тапсыз булырга тиеш. Телләр һәм Казанны яхшы белүе, чиста пөхтә киенүе, әдәпле булуы да мөһим. Чемпионат көннәрендә дип 200-гә якын махсус транспорт әзерләнгән. Аларда иминлек ничек тәэмин ителәчәк, Ләйсән Сабирова белеп кайтты. Тағын юлға әлеге ғадәти маршрут бойынша инде санаулы көннәрдән бу автобуслар чемпионат режимында эшләячәк. Водныйда да йөрттек без, чемпионатта да йөрттек. Сочида да. Ринат Сагдуллин тәҗрибәле шофер, аның кебек тагын 300 йөртүчегә чемпионатта яшел ут. Шулай да мундиаль алдыннан Мәскәүдән килеп өстәмә йөрәтүләр уздырганнар. Объектларны күрсәттеләр, кайда кунаклар, кайда торганнарын, Иртүчләргә таләп кадыгый, махсус киемнәргә кадәр бирелгән һәр дүртенчесе инглиз телен белә. Набор водительский состав у нас. Автобус йөртүчләрне узган елдан бирле тупладык. Чемпионатта эшләү өчен вакытлыча яңа кадрлар җәлеп иттек. Аларның һәрберсен хокук саклау органнары тикшерде, шулай һөнәри осталыгын һәм сәламәтлеген карадык. Бу компанияна һәм Казанда гына көн сайын чемпионат вакытында 160 берәмлек техниканы юлга чыгарачак. Әле тагын Екатеринбург һәм Самара бар, тулайым 500 транспорт. Парк өр-яңа минивеннар белән тулланды. Әле май башында гына транспорт компаниясе өстәмә 20 зур автобус сатып алган иде. Юлга тикшерү узган транспорт кына чыга. Һәр автобусны отдельно экранда күрә алабыз. Автобус хәрәкәте ГЛОНАСС һәм диспетчер күз уңында онлайн режимда мәгълүмат диспетчерга килә. Яшел төс белән янса, димәк, хәрәкәт итә, сыры басып тора, кызыл тизлекне арттырган яки гадәттән тыш хәл килеп чыккан. Тревожный кнопкалары бар аларның. С превышением скорости барганда инде, я какой-то хәл килгәндә инде. Шуларны без тоже күзәтә алабыз. Хәбәр шунда ук оператив хезмәтләргә китә. Алар 3 минут эчендә урынга килеп җитәргә тиеш. Бу шулай ук сыналган схема. Чемпионат вакытында андый тимәнең кирәк булмавына ышаналар. Ләйсән Сабирова, Марат Сидгараев, Яңавасыр каналы.
Футбол йылдызлары белән ул да уен кырына аяк басачы акчалыды. Эшевше 8 яшлык Илна Смирновка дәрәҗәле вазифа футболчыны матчка җитәкләп алып чыгу эшен тапшырганнар. Чемпионаты башланасы көннәренә сәгатьләп соңласа да кем белән янәшә атласын Илна әлегә белми. Беренче сыйныф укучысы мондый дәрәҗәгә нинди батырлыгы өчен лаек булган соң тулырак Илшат Аюпов. Видел пожар. И закрыл балкон. Илназ иде бір өзі қолған бұла. Әнесі балконда яңғын шығуына міне шулай фаразылый. Помидор алып келген емін яшыл помидор. Шуны детский тігі әде алып бұла бид. Шунан білен қаплап қойған ем. Видимо, көрік шында келіп түшкен де енді шунан башланған. Яна башлаған балконның ишігін ябып қойғаннан соң Илназ залға оза. Һәм әлеге тәрәзәнең форчкасына менеп, ярдәмгә чакыра башлый. Урамдагы күршеләре күреп алып, әнисенә шалтыраталар. Алар кайтып җиткәнче малай башын форчкадан чыгарып сулап тора. Фатирда 2 бүлмәне ут чылгыган була инде. Аларның икенче шкафы тора иде монда. Полностью янып киткән әйберләре, детский нәйләр, полностью әйберләре янып киткән инде. Шулай итеп Илназ Смирнов үз гомерен саклап кала. Батырлыгы өчен Казанга чакырып аңа мактау кагазы кубок тапшыралар, фотоаппарат бүләк иткәннәр. Мәскәүдә дә булганнар, анда Илназ Зенит Локомотив матчын караган. Тик аның өчен иң зур вакыйга футбол буенча дөнья беренчелеген күрү. 6 июля поеду Казань и одену эту футболку. Я футболистами выйду на поле. Равняйся! Смирно! Равнина середина! Илназ 49-нче кадет мәктәбенең 2-нче сыныфында укый. Гадәттән тыш хәлләрдә үзеңне ничек тотарга кирәклеген иң беренче чиратта аңлаталар биредә. Сыныфташлары да, укытучылары да горурлана аның белән. Илназ дәрестә алган белемнәрен һәм дәрестән тыш алган белемнәрен дөрес итеп куллана белеп, пожардан дөрес итеп котылды. Нас в школе учили об этом несколько раз. Мы с Ильназом любим играть в футбол. Я стою на воротах, а Ильназ нападающий. Бірнеше күннен енді оқу йылы тамамлана. Алда каникуллар. Илназ үшін бұл жай ұнатылмаслық болыр мұғайын. Шынки оның бүтін дүнияға танылған футбол йылдызлары білен ойын қарына шығасы бар. Шалыдан Илшат Аюпов, Рамиль Закиев, Яңа ғасыр каналы. Шулай туры келдек, нәқ чемпионат алдыннан Россияда иң көп сүгінуші кішілер яшаган шәһәрләрне ашықлайлар. Бірінші орында кім деп ойлайсыз? Перм. Икінші де Воронеж, үшінші де Иваново. Қазан исә иң соңғы 30-нчы орында. Сораштыруда 3000 кіші қатнашқан, бізде Қазан урамнарында сүгіну сүзләрін еш ишетәсізме деп сұрадық. Про себя, может быть, только. Дүшәмбе күні мен Декаленина болдым. Анда вот 2 қос сүгінді. Бик көп сүз. Ишеттім. Түрлі күшілерін шыратырға болайын де. Түрліше көбірек тәртіплі яққа деп етірейін. Қолына тұрған сөздері бар енді кіл қолына тұрған сөздері. Ол аларын сүгіріп те сана мені қадырын. Қадыр аларға еленгендер аны. На букву Б, наверное, самы. Еш өсмірлер Б, С, Ш қарифлеріне башланған сөздеріні еш айта дұз қызларына шылай ендәшәлер. Сама в жизни никогда. Ғұмірімді де өзімнің сүгінгенім болмады. Кішкене балалар, яки хатын қызлардан ямсыз сөздер ишетсен де шул қадыр ашуым шыға. Әбіз қазір әтерен мәғнәлі жырлары білән тамашашы көңіліне кірген Хания Фәрхи істәлігіне көшебіз. Рәхмәт сіңа, ғазиз қалқым менім, күннеріңні жырым бізесін. Бұл Татарстан қан Башқұртыстанның қалық артисті жырлаған юллар. Қабатланмас талант иесі арабыздан вақытсыз кетті, әмә жырлары өзі де қалық үрегінде еші. 18 майда Башқұртыстанның юары тәтішлі мәдәниет сарайында оның істәлігіне ұнытылыр деме есімі астында бірінші түбекара жыр фестивалі ұзды. Хания Фәрхи мұңлары келесі материалымызда. Үзіне, істәлігіне, ижатына тұғыры дұслары жиылды фестивалінің сайлабалы турында Россияның түрлі пішмақларынан келген қатнашушылар. Біріншіден, аны юғалтты, ашы қасырет әріні болса, екіншіден, аның жырларын ешәрту, істәліклерін ешәрту. Шушы проектіні біз ойлап таптық, енді шақсан менгін әртігіл, президентіңізға грант бұлып берді бетенді. 20-дән 35-ка кадәр һәм алардан өлкәнрәкләр, профессиональ башкаручылар һәм үзешчәннәр. Башкаручылар иң яш сайлаганнары кышкышия һәм утыр әле әни яннары мажырлары. Ылы яшьтә булуына карамастан, әнисе Фәния апа да кызының җырларын тыңларга килгән. Кичкенәдән җырлаган.
Фестиваль тәуге тапкыр уза, катнашучылар әзерлеге һәм башкару дәрәҗәсе төрле, әмма жюри бәя бирүдә гадел булырга тырышты. Бәя бирү утырабыз бит инде. Күч бирү утырабыз әле шулай җырласын, бузылмасын, янбышмасыннар иде. Күңел тулып утырды. 56 башкаручы арасыннан иң лаеклы дип табылганнары төрле номинацияларда бүләкләнде. Ә Гран-прига Хания Фәркинең якташы, тәтешле кызы Нәфисә Назарова ия булды. Ләйсән Сабиров, Фәнзия Зияддинова, Артем Иванов, Яңагасы каналы, Башкортстан. Бүгінгі мен шундай хабарлар де, оңыштар сізге һәм Яңагасы каналында ғана қалыңыз. Радио тапшыруларын бергә әзерлибез. Сез яраткан җырлар, җәһәт хәбәрләр, безне сайлаган өчен тыңлаучыга рәхмәт сүзебез. Болгар радиосы. Без Татарстанда беренче. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-Информ мәгълүмат агентлыгы. Без төрле, төрле эшләр башкарабыз, төрле җирләрдә яшибез. Уй-хыялларыбыз төрле. Әмма безнең барыбызны да Шәһри Казан берләштерә. Шәһри Казан синең өчен, синең турында. Мин язылдым, син дә языл. Газетага язылучыларның белдерү һәм котлаулары бушлай басыла. Татарстан Республикасының мәҗбүри медицина имени АТ территориаль фонды иске медицина полисыгызны бердәм үрнәктәге полиска алыштырырга кирәклеген исегезгә төшерә. Сез аны Татарстан Республикасы мәҗбүри медицина имени АТ өлкәсендә эшләүче имени АТ компанияләрендә рәсмиләштерә аласыз. Автоцентр марка Nissan празднует день рождения и объявляет неделю максимальных скидок. Успей забрать свой Nissan на главной распродаже года. 4 пятерки, 3 единицы. Отборный премиум. С морской солью. Выбери свои семечки от Мартина. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофи. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Спешите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Снова в Казани. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе, җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең мөлчәннәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырар, бары тик май аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта көн кояшлы булачак. Температура плюс 23 градус. Ял көннәрендә һава шартлары бик сөендермәде, ә менә сишәмбе көнне һава шартлары уңай булыр дип көтелә. Төньяк көнчыгышта да көн кояшлы булачак. Татарстанның төньягы әгерҗе мензеле Менделеевскида антициклон тәсирендә җил тына, яуын төшемнәр туктый. Чәршәмбе көнне аз болытлы һәм җылы һава саклана. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта көн кояшлы булачак. Җил төньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Шүпрәлдә төнлә дә көндез дә аяз һәм яуын төшемнәрсез һава торышы көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда көн аяз булачак. Температура плюс 23 градуска кадәр. 22 майда яңгыр сибәләсе, яңгырлы җәйюрылар халык сынамышлары. Һава торышы нинди генә булса да, һәр көне безне игелекле гамәлләр белән матурлык. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмәт. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Чылны Кировец җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте. Кировец тракторларын капиталь цикләндерү хезмәте күрсәтә. К-700, К-701 тракторлары һәм аларга запас частьләр җитештереп сата. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь.
Башкала Васкозанда, кын кояшлы болачак. Температура плюс 25 градус. Тынья кын батыштан толгын жел. Атмосфера басымы тірекіміш бағанасының 764 миллиметрін тәшкел ете. Хауаның шоғыштырмаш адамлалығы 37%. Жерінің магнит қаратыныш. Бүгінге хауа тұрышы турына мен ашылар сіздің ленмен Лейсен Шарифуллин едім. Сау болыңыз.